Alдағы құтлау сәлемебез Новоспасская бистәсенә аша. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилеен Урта Терешка авылында туып үскән хөрмәтле якташыбыз Билялов Расим Абдулхак улы каршылый. Аны онытылмаслык гомер тантанасы белән ихластан яраткан тормыш иптәше. Мәскәү шәһәреннән улы Рамил, тормыш иптәше Җамилә, оныгы Кәримчик, Казан шәһәреннән улы Илгиз ихластан котлап иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Иң булдыклы, иң ышанычлы, иң газиз, иң кадерле кешебезнең матур юбилее җитте. Алтыным белән безне язмыш бергә тотыштырганга да байтак вакытлар узган, дип башлаган хатны Сүрия апа. Инде 1986 елдан алып, без гаиләбез белән Новоспасск бистәсендә гомер кичерәбез. 33 ел бергә, кулга-кул тотынып, тормыш юлыннан атлыйбыз. Яратканым минем, гомер буена ерак юл шоферы булып эшлисең. Уйлап карасаң, чыннан да, сабыр һәм түзем булмаганнар машина руле артына утыра алмый торганнардыр. Юлда йөргәндә дә шофер нинди генә хәлләргә тарымый. Шуңа күрә дә аннан осталык та, түземлек тә, белемле булу һәм тәвәккәллек тә сорала. Машинасын һәр вакыт карап, түзеп йөртәсең. Эшкә килгән көннән бирле бер генә көндә тик торганың юк синең. Үзеңнең улларың өчен дә син бар яктан да ир атлар үрнәге. Яраткан ирем, мин синең язмышыңда барлыкка килүең белән бәхетле һәм хисләребезнең үз ара булуына ышанам. Бәхетле күзләрең үзең өчен үзләре сөйли. Безнең мөнәсәбәтләрне идеал итеп камилләштерәсем килә. Менә инде 33 ел дәвамында без матур яшәп киләбез. Өстәвенә тормышыбызны бизәп, 2 балабызны да үстердек. Хәзер инде татлы оныгыбызга әби-бабай булып яшибез. Бел, мин сине мәңге яратачакмын. Тормышыбызның соңгы көннәренә кадәр тугрылык саклыйм һәм һәр чак янәшәңдә булачакмын. Якыныбыз бүген туган көнен каршылады тулып шатлыкка. Күзләреннән күрәм, бик бәхетле бу тормышта гаиләсе барлыкка. Бер арымый тырыш хезмәт итә, ерак юлда тапты кәсебен. Ашыкма син тормыш куарышын, Аллаһ бирер безгә насыбын. Онытма син, иң мөһиме җирдә исән-имин гаиләң, балалар, әти-әни, хатын, сабыйларың сиңа бәхет теләп калалар. Кадерле әтиебез, гомер юлын якты өлге итеп алырлык. Меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Сине 55 яшь тулу уңайы белән кайнар котлыйбыз. Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы, әни белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып, сөеп, аталарча кайгыртканың, гадиллеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Biz barыбыз да тормышта үз юлыбызны таптык. Сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син әти безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше. Таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез. Алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр сиңа. Яшә кадерле без бәхеткә күмелеп, көн сайын шатланып һәм көлеп. Яшә әтиебез безне сагынып, без яшәрбез, хөрмәтләп сине, яратып. Синең кебек әти җирдә юктыр. Бу мактау сүзләре дип уйлама. Гомерләр әкренләп үтәләр дип, уфтанып, авыр син сулама. Гомернең әле уртасы бит. Алда яшәргә максатлар бар. Синдәйләрчен ир атлар өчен алда бәхетләр, шатлыклар бар. Котлы булсын әтиебез юбилеең. Бәйрәм сиңа шатлык китерсен. Якыннарың сиңа наз һәм җылы, бары рәхәт кенә җиткерсен. Хөрмәтле Расим Абдулхакович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Тапшыруда якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләк яңгырый. Кабул итеп алыгыз.
үшін сулышны да сен бітіруші. Сөйлерінің жанарыма сен бітіруші. Yüreğiminin yartı canı, yartısı sinde. Can jalası köngülünün bilemem minde. Kullarına bir kuluma, birge ömürge. Turmuşlarının varma yolun, kutik biz birge. Yaşı arka minim sina hislerim. Minim için yüreğimsin turmuş jilkenim. Yüreğiminin yartı canı, yartısı sinde. Can jalası köngülünün bilemem minde. Kullarına bir kuluma, birge ömürge. Turmuşlarının varma yolun, kutik biz birge. Tanıştırdı, kavuşturdu bizni muhabbet. Yanlarımda bulgan üçün sana min rahmet. Yüreğiminin yartı canı, yartısı sinde.